Шофер булгач илләмәгәр, шәбәйді бит минем хәлләр. Берәү кертә бер яртыны, берәү төртә бер яртыны, почет хәтәр шайтан алгыры. Берәү әйтә пешәм бар ди, пештерелгән тәкәм бар ди, берәү әйтә утын бар ди, балның первый сорты бар ди, рәхмәт яугыры. Ораксын ичеп туйгач, балы белән эшләп куйгач, машинама утын тиеп, Сарманский көйне көйләп кайтып киләм, рәхмәт яугыры. Юллар бигрәк такыр икән, дөнья бигрәк мотор икән, юллар бигрәк такыр икән, шакыр-шакыр совсем биткән, ул канаулар кая киткән, Ходай белсен, рәхмәт яугыры. Тик бер ягы бик олама, адым сайын бер багана. Юл өстенә кем утырткан, утыртырга кем кутырткан диваналар, шайтаналары. Шулай әйбәт кенә кайткан чакта бер багана уңда калды, бер багана сулда калды, өченчесе мөгез кебек, килеп сүзде үгез кебек, барып киштем дуңгыз кебек, шайтаналары. Байтак яткач ойнап торсам, милиция килеп җиткән, уң ягымда берәү тора, сул ягымда берәү тора, почет хәтәр шайтаналары.